Дуслар, мен сезне бүген солма салган аш белән сөйләйм әле. Солма ул тукмаш ашларының бер төре. Тукмаш камырыннан ясала. Аның өчен менә без алдык бер йомырка. Нәкъ менә тукмаш камыры кебек үк камыр басачакбыз хәзер. Мөмкин аңа әзрәк кенә шулпа да салып җибәрергә, суынган ит шулпасы. Мөмкин әз генә туз салып җибәрергә. Менә безнең хәзер камырыбыз әзер булды шулай. Салмага дигән камыр ул инде тукмаш камырыннан әз генә йомшаграк булырга тиеш. Хәзер менә без бу камырны менә шулай әвәләп шәнти бармак калынлыгында бавыл ясыйбыз. Вак кына итеп, эрбетчекләүгә зурлыгында гына шушындый бәләкәй генә кисәкләр ясап чыгабыз. Хәзер менә без кискәләгән камырларыбызны, кисәкләребезне шушылай баш бармак белән бөтереп җибәрәбез дә безнең менә шушындый формадагы салмалар килеп чыга. Салма ясауның менә тагын бер ысулы бар. Җайлы гына, тиз генә кирәк булганда, менә шушылай кулга алалар да пычак белән кисеп тормыйнча, өзеп кенә шушылай өзеп кенә ясыйлар. Шулай ук бу инде тагын да тизрәк була. Biz менә шушылай кайнап торган шулпага әзер салмаларыбызны салабыз. Берничә минут кайнатып алабыз. Алар өскә күтәрелә һәм безнең шулпабыз әзер була. Бу ашыбыз да безнең шулай ук табынга биргән вакытта катык белән чыгарыла.